Бүген 19 ноябрьдә Россиядә тагын бер бәйрәм барлыкка килде. Ел сайын югары уку йортлары мөгаллимнәре дә һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә башлый. Мәгариф һәм фән министры Валерий Фальков имзалаган яңа бәйрәм югары уку йорты укытучысы көнен билгеләү турындагы карар үз көченә керде. Югары уку йортында белем бирүче мөгаллимнәрнең бәйрәмгә карата фикерләрен хәбәрчебез Мөршидә Җиһан белеп кайтты. Казан федераль университеты галимнәре өчен яңа бәйрәм икеләтә кадерле, чөнки әлеге уку йортына да ноябрь аенда нигез салынган. Вузларда укытучылар, алар бөтенесе гуманитарный кешеләр. Даже кем укыта физиканы да, химияны, биологияны. Именно бу бәйрәм, минемчә, бик дөрес бәйрәм ул. Аларның дәрәҗәләрен күтәрде. Шуның өчен менә бу бәйрәм белән мин үземнең коллегаларны котлыйм. Аларга уңышлар эшләрендә телим. Бик аларның кирәк эшләре. Ул бит әле теге бәйрәм итү генә дигән сүз түгел. Ул синең һөнәреңә ниндидер игътибар җәмгыять тарафыннан. Ул синең теге эшләреңне ничектер тәртипкә китерергә, ниндидер йомгак ясарга, нәтиҗә ясарга ел сайын. Менә шуңа бер этәргеч бирде белем мин. Барыбер теге ниндидер шатлыклы бәйрәм булу белән берәттән ул җаваплы көндә булачак. Иҗтимагый фәлсәфи фәннәр һәм гаммәви коммуникацияләр институты директоры Михаил Щелкуновның Казан университетында эшли башлаганына ярты гасыр. Ниһаять, академикның хыялы чынга ашкан. Мы его ждали, мы за него боролись, мы писали, принимали решения на различных общественных форумах. Я сам был свидетелем. Скажем, на пленарных сессиях есть такая организация «Профессорское собрание», неоднократно поднимался этот вопрос. Если говорить о роли преподавателя, профессора высшей школы, то, конечно, преподаватель высшей школы – это не просто субъект обучения. С этим все согласны. Преподаватель учит. Преподаватель высшей школы – это субъект воспитания молодежи. Своим примером, своим достоинством, манерой поведения, разговором, взглядом, реакцией на поведение студентов и других – это воспитывает не меньше, чем самые масштабные воспитательные мероприятия. Казан дәүләт архитектура төзелеш университеты ректоры Рәшит Низамов та әлеге бәйрәм көнен хуплап каршы алган. Без бик тә бәхетле кешеләр, һәркем студентлар белән аралашабыз. Ул бик тә минемчә, бик тә бәхетле. Бер безнең өчен, икенчесе менә шул безнең эшләребезне тормышка ашыру. Моны мин ясадым, моны бу минем проектым дияргә. Менә Ильяс Маилчасы арта басып тора. Аның проектлары күп, проектлар тормышка аштырылган әтәсем килә. Шуңа күрә Аллаһка шөкер диябез дә. Исәнлек, саулык, дәрт, бәхет. Әлбәттә, инде тарихта беренче мәртәбә үткәрелә башлаган югары мәктәп укытучысы көне студентлар өчен дә бәйрәм. Без моның белән горурланабыз, чөнки барыбер да менә ничә ел буена безнең югары уку йортындагы укытучылар безгә белем биреп, шушы зур тормыш юлына чыгаралар һәм алар өчен мондый бәйрәм булуы ул үзе бер дәрәҗә, алар өчен дә, безнең өчен дә һәм аларга нәрсә телибез инде бары тик эшләрендә уңышлар. Менә шулай үзләре укыткан студентларның нәтиҗәләрен күреп, сөенеп яшәүләрен телибез. Бәйрәм көне очраклы сайланмаган 19 ноябрьдә беренче Россия университетына нигез салган Михаил Ломоносов туган. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.